2-нче гимназияның замба командасы. Әйдәгез әле аларны каршы алыйк. Алкышлар белән. Hey, сәлам гәцәдәте. Сезнең каршыгызда замба КВН командасы. Һәм без башлыйбыз. Hey! Күз алдыгызга китерегез. Рокер икеле алды. Сиңа икеле. Әйдәгез алкышлыйбыз! Урманда булган хәл. Кара бүрләр, алар безне хәзер ашыйлар. Куркма, алар татар бүрләре. Мин шуннан. Без бит халал түгел. Чего не сказали? Бүрләр бит урыс! Беренче гасыр. Әбиләр дә прогресстан артта калмый. Айгөл! Гөлназ, каясыз? Айгөл! Гөлназ, килегез ашарга. Шулай булгач, кая минем телефоным? Тик. Ага. Селфи. Ага. Селфи. Татар кешесе төрмәдә дә татар кешесе булып кала. Кольщик, иди сюда, дружище. Сейчас будем что-то рисовать. Ха-ха, жиңдем. Лузери. Хайда, аш капканы, чыгам. Атлай дә. Ну, юк так юк. Күз алдыгызга китерегез. Салават Фатхетдиновка концерт вакытында президент шалтырата. Гомерем шулай узырмы гөл, сине генә көтеп. Әй, Рустем Нургалиевич, мин вообще-то концертта ярарай да сөйләшик. Җыр бары бер бозылды. Әй, сәгать 8-дә капка төбендә торам. Альфредта минем белән. Альфредтан сиңа сәлам. Сиңа да Альфред сәлам. Кашан барамыз балыкка? Икенче диатнада ярарай да сөйләштек. Гөл сине генә көтеп. Hey! Рәхмәт дуслар! Сезнең каршыгызда 2-нче гимназия мәктәбе чыгыш ясады. Замба! Саулыгыз! Лечу кометой.